Күрәсез диеп башлыйымчы, очрашу бит шулай башлана. Сезнең белән күрешүгә дуслар, күңелкәем шундый шатлана. Хәерле иртәләр, мөхтәрәм тамашачылар. Тапшыруыбызны башлап, экраннар алдына беренче матур хатын-кызны. Яңа Мастак авылында туып үскән. Бүгенге көндә Иске Кулатка бистәсендә гомер кичерүче Рязапова Фәзилә Мәгъсумовнаны чакырабыз. Аны гүзәл туган көне белән ихластан тормыш иптәше Мөстәким абый, кызы Гөлшат, кияве Радик, оныклары Ленар, Илдар, кодагыйсы Наилә Рәхимҗановна котлыйлар. Кыш белән яз көрәшеп, табигатьнең мөгъҗизалы, серле булып торган вакытында, февраль айының соңгы көннәрендә бу дөньяга безнең якыныбыз туган. Минем тормышымның асыл баганасы, мин өчен бәхетле ир-ат итә алган яраткан хатыным. Бүген синең матур туган көнең. Теләкләрне эзли башлагач, берне аңладык. Ни теләсәк тә барыбер аз сыман тоела. Яратам дигән сүзләрне безнең яшьләргә җиткәч, кабатлау бәлки урынсыздыр. Тик күңелем барыбер шуны таләп итә. Безгә ничә яшьләр генә тулса да, сиңа булган мәхәббәтем мәңге сүнмичә, еллар узган сайын арта барыр. Бәхет кышым, алтын алмам минем, яратам дип сине кабатлыйм. Гомер юлларымның сукмагыннан горур булып, парлы мин атлыйм. Гаилә учагымның җылы утын сүндермичә саклап яшисең. Бу тормыштан һаман тәмен тоеп, мәгънә дигәннәрен эзлисең. Яраткан әнкәебез, әбекәебез, гомер бәйрәмендә синең янәшәңдә булып, безне иркәләп үстергән җылы кулларыңнан үбеп, бар изгелекләрең өчен рәхмәт әйтәсебез килә. Син әни исемен юкка гына йөртмисең. Син газизыбыз, олы хәрефтән әни дә, әби дә. Алга табада безгә шулай бәхет өләшеп, киңәшләреңне биреп, дуаларыңнан калдырмыйча мәңге яшә. Әнкәй диеп карыйм күзләреңә, күпме наз бар алар эчендә. Карашларың җылы бирә безгә, яшәр өчен бирә көчен дә. Фәрештәгә тиңләп кенә сине җитәр микән сөеп кошарга. Җыелыштык барыбыз да бергә, туган көнең белән котларга. Кабул ит син теләкләрнең иң зур, матур булган гүзәл бәйләмен. Котлы булсын, матур булып узсын, әнкәебез күркәм бәйрәмең. Хөрмәтле Фәзилә Мәгъсумовна, тормыш иптәшегез Мөстәким абый, кызыгыз Гөлшат, киявегез Радик, оныкларыгыз Ленар һәм Илдар, кодагыегыз Наилә Рәхимҗановнаның бу изге теләкләре тормышка ашсын. Әлеге җыр бары сезнең өчен яңгырый. Тормышларда әле бер үзгәрер, яраларда бар бер төзәлер. Гомер туктап тормый алга чаба, еллар үз эзләрен салып бара. Алмаштырыр язлар ак кышларны, алып кайтыр җиргә ак кышларны. Күңелләрдән куып сагышларны, үзгәртергә теләп язмышларны. Алмаштырыр язлар ак кышларны, алып кайтыр җиргә ак кышларны. Күңелләрдән куып сагышларны, үзгәртергә теләп язмышларны. Сагышларны шатлык алыштырыр, ялгызларны вакыт кавыштырыр. Күзләр үтә инде дип уйлама, тик моңайма гына син моңайма. Алмаштырыр язлар ак кышларны, алып кайтыр җиргә ак кышларны. Күңелләрдән куып сагышларны, үзгәртергә теләп
Язмышларны алмаштырыр язылар, ак кышларны алып кайтыр җиргә. Ак кышларны күңелләрдән куып, сагышларны үзгәртергә теләп язмышларны. Өмет йолдызлары ватылмасын, бәхет савытлары ватылмасын. Якыннарга назлы сүзләр дәшеп, яшәү ямын тәмен белеп яшик. Алмаштырыр язылар ак кышларны алып кайтыр җиргә. Ак кышларны күңелләрдән куып, сагышларны үзгәртергә теләп язмышларны алмаштырыр язылар. Ак кышларны алып кайтыр җиргә. Ак кышларны күңелләрдән куып, сагышларны үзгәртергә теләп язмышларны күңелләрдән куып, сагышларны үзгәртергә теләп язмышларны. Фәзилә Мясумовна Рязаповага юлланган алдагы котлау хатын укып китәбез. Бу юлы җылы теләкләрен аңа энесе Рөстәм, тормыш иптәше Илсияр, племянницасы Альбина, тормыш иптәше Ренат, Люция, тормыш иптәше Ринас бар теләкләрне бергә җыеп, безнең электрон почтага хат җибәргәннәр. Яраткан, якын кешебез безнең, кадерле апабыз. Ел саен синең матур туган көнең җитә. Гомерләр әкренләп шулай үтеп бара. Кунакка гына килгән бу дөньяда гомерләрнең һәр көненең тәмен һәм кадерен белеп яшә. Безгә синең күрсәткән ярдәмеңне санап бетергесез. Син безнең гаиләбез күңелендә зур бер урынны аласың. Без сине нык хөрмәтләп яшибез. Синең йомшак күңелең, мәрхәмәтлелегең, туры сүзле булуың күпләрне таң калдыра. Халкыңның бу матур сыйфатларыннан без дә үрнәк алып яшибез. Тормышыңда син бар куйган максатларыңа ирештең. Авырлыклар килсә, алар алдында бер кайчан да сынмадың. Барысында җиңеп чыгып, безне дә шулай яшәргә өйрәттең. Апабыздай шәхесләрне сирәк очратып була. Аның сыман михрибанлы кеше меңгә бер тула. Бүген аның туган көне, асыл гүзәл бәйрәме. Бүләк итик кышкы булган матур теләк бәйләме. Бар теләкләргә үрелеп, бәхет сиңа юллыйбыз. Шушы гомер бәйрәме яктылыкка юрыйбыз. Ашып торсын бар хыялың, йөрәгең таза типсен. Күзләреңнән бар яшьләрең бүген кадерлем кипсен. Яратып котларга килдек матур туган көнеңә. Аппак карлар бәхет булып яусын синең йөзеңә. Хөрмәтле Фәзилә Мясумовна, якыннарыгызның әлеге теләкләрен күркәм җыр дәвам итә. Кабул итеп алыгыз. Yürgen sukmaklarga күптән инде карлар яуган, яны беткән ушаклардан тик яшьлеген истә калган.
Xatterimde yeşlikdagi tanışular, uçraşular, taң aldından jırlaşular, үйге тиңлем uzatуlar. Яшілік bir jırlar uzan әлі, Йөрәгемнең әрнүләре бәлки басылыр әле. Уфага bir jırlar uzan әлі, Йөрәгемнең әрнүләре бәлки басылыр әле. Сөйем дейін, күттім дейін, әйткен сөзілер бағатланмай, өтті бек тұл істелерден, юк яшілігім ұнытылмай. Яшілігіне қайтам әлі, бір жырлап ұзам әлі, Йөрәгемнең әрнүләре бәлки басылыр әлі. Bir jıрлап ұзам әлі, Йөрәгемнең әрнүләре Уфамда басылыр әлі. Басылыр mı екен достарым? Яшілігіне қайтам әлі, бір жырлап ұзам әлі, Йөрәгемнең әрнүләре бәлки басылыр әлі. Уфама bir қайтам әлі, бір жырлап ұзам әлі, Йөрәгемнең әрнүләре сіздің белән басылыр әлі. Йөрәгемнең әрнүләре Уфада басылыр әлі. Фәзилә Мәсумовна Рязапова әле һаман безнең котлауларны карый торгандыр дип өметләнәбез. Чөнки электрон почтада махсус анарга дип юлланган тагын бер котлау хаты бар. Бу юлы энесе Мәксуд, килене Әлфия, уллары Марат белән аңа йөрәк түрләрендә булган иң җылы хисләрен һәм теләкләрен җиткерәселәре килә. Кадерле апабыз, гадәткә кирип китте инде күптән синең матур бәйрәмеңне бергә каршыларга. Бу көнне һәммәсе дә сиңа үз теләкләрен җиткерә. Әлбәттә, без дә читтә кала алмыйбыз. Чөнки син безнең өчен иң кадерле һәм иң якын кешебез, сөеклебез. Алтыннар артыннан, кайдадыр куйган маллар артыннан син бер кайчанда җитәргә ахталып яшәмисең. Син барына бәрәкәт дип, аздан да тәм табып яшәргә безне дә өндисең. Шуңа күрә бүген без сиңа Аллаһы Тәгалә биргән саулыгың артмаса да, иң мөһиме кимемәсен дип телибез. Уңганлыгың, сабырлыгың, акыл тәҗрибә тулы булган тормышыңда хәзер инде ләззәтләнеп яши торган вакытың җитте. Тормыш иптәшең белән бергә оныкларыгызның, балаларыгызның бәхетенә куанып яшәгез. Рәхмәт, гел безгә ярдәм итеп яшәгәнең өчен. Теләкләрем аз түгелле, нидер җитми шикелле. Синең бәйрәмеңдә ялгыз калуларың икеле. Ирең янда, балаларың сагынышып яшиләр. Туганнарың эш пошарга һич кенә дә бирмиләр. Биек таулар артларында зәңгәр томан таралган. Туган көнең хөрмәтенә кыш бүген артта калган. Сайрагандай булды кебек кышкы көндә сандугач. Бу без килдек кунакка дип. Әйдә җаным, ишек аш. Утырышып шәй эчәргә теләкләрне җиткерик. Сиңа иң күркәм бүләкләр бу бәйрәмгә китерик. Хөрмәтле Фәзилә Мәсумовна, якыннарыгыз сезне котлап озын гомер телиләр.
Без дә аларның теләкләренә кушылып, бүләккә җыр юллыйбыз. Берәүләр яралый, берәүләр давалый. Кемнәре юк якты дөньяның, җаннарыма дава белеп тоеп яшәү. Туган якта апам син барын. Апам, апам, әнкәй кебек апам, арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә, шул җилләрне тоям кайта китәм. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Суга түгел уңга, салып жайлы юлга, туганлыкны аклый, саклыйсың. Түккән көчләремне, күреп эшләремне, канатларымны үстерәсең. Апам, апам, әнкәй кебек апам, арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә, шул җилләрне тоям кайта китәм. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Туган нигеземнең яклап сайрар кошы, китмәс кошы минем күңелемнең. Абыйлардан артык җизнәм тигезендә, бирсен Алла гомерләреңне. Апам, апам, әнкәй кебек апам, арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә, шул җилләрне тоям кайта китәм. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Апам, апам, әнкәй кебек апам, арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә, шул җилләрне тоям кайта китәм. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Алдагы кытлау хатыбыз һәм музыкаль сәламебез Ерак Подольск шәһәренә аша. Бүген Кидряев Рәис Хайдарович үзенең матур 30 яшьлек юбилеен каршы ала. Шул уңайдан аның тормыш иптәше Гүзәлия Фатиховна, кызы Алиночка, әнисе Рәйсә Ахметовна, энесе Рушан Хайдарович, Сызран шәһәреннән кайнанасы Халимә Әнвәровна, кайнатасы Фатих Кыямович Файзуллиннар, Аминовлар гаиләсе Фаил, Фәния, Наргиза һәм Альмира ихластан безнең тапшыру аркылы кытларга булдылар. Язмыш дигәннәре минем тормышымда иң зур бүләгем, мәхәббәтем, сөекле иремне очраттырды. Мин бүген дә үз бәхетемә артык ышанмый яшим.
Бирок бәхетемне күпсенмәсен генә Ходаем. Мәхәббәт җимешебез, Алиночкабыз, безнең сөюебезне күреп, тату ата-ана иркә назын тоеп, безне шатландырып, әкрен генә үсеп килә. Яратканым минем, бүген синең матур юбилеең уңаеннан тагын бер тапкыр яратам дип әйтергә рөхсәт ит. Яратам дип кабатларга арымам җаным сине. Рәхмәт бәхетле иткәнгә гомер юлымда мине. Таза сау бул, имин яшә, шатлыкларың мул булсын. Синең хөрмәткә бар дөнья бәхет нурына чумсын. Яраткан улым, сөекле абыем, еракларда яшәсәң дә хәзер, син гел безнең күңел түрендә. Гаиләңә, үзеңә исәнлек, саулык телибез. Авырамыйча мәңге яшә. Хөрмәтле киявебез, Рәис, син безнең улыбыз шикелле якын булдың. Алга табада безне шулай гүзәлия белән шатландырып, матур гомер итегез. Котлы булсын балам туган көнең, артсын шатлыкларың көн сайын. Кайтуларны сезнең көтә-көтә, сагынулардан ауган ак кайын. Йөрер юлларыгыз имин булсын, котлы булсын туган көннәрең. Шатлык белән узсын гомерләрең, матур булсын килер көннәрең. Хөрмәтле Рәис Хайдарович, юбилеегыз хөрмәтенә матур җыр яңгыратабыз. Бәхетле булып, озын-озак яшәгез.
Чираттагы котлау хаты Ерак Мәскәү шәһәренә оча. Бүген 25 февраль көнне Иске Кулатка бистәсендә туып үскән матур кыз Регина Мусеева үзенең туган көнен каршылый. Ихластан аны бу матур гомер бәйрәме белән әнисе Галина Җаннатхановна Мусеева, абыйсы Тимур улы Ратмир белән, апалары Гүзәл һәм Диляра гаиләләре белән котлыйлар. Регинабыз бик тырыш, акыллы, сабыр һәм тыйнак бала. Кичкенәдән үк хыялланган максатларын әкренләп тормышка ашыра. Хәзер ул Мәскәү шәһәрендә академиядә дизайнер һөнәрен ала. Студентка буларак яннарыбызга еш кайтмаса да, хәлләребезне гел белешеп, шалтыратып тора. Балакайыбыз, без синең белән горурланып, сине яратып, сагынып яшибез. Региночка, әниегез язган чираттагы шигырь юлларны да сезгә укып китәсебез килә. Кызым, балакайым, бүген сиңа 21 яшь. Әле генә идең син, кеше кызым, бәләкәй. Менә инде үсеп, буйга мине узып киттең. Бик күп сиңа балам теләгем. Нык булсын саулыгың, гомерең озын булсын, якын дуслар булсын яныңда. Якынлашты укып бетерүеңдә, тик уңышлы булсын барысы да. Синең өчен бар ишекләр ачык. Тормыш юлың булсын гел якты, бәхетле. Бул сеңелебез мәрхәмәтле, алдагы көннәрең шатлыклы. 21 яшь, чәчкә аткан чагың, авырлыклар читләп үтсеннәр. Бәхетле бул, тәүфыклы бул, теләкләребез кабул булсыннар. Региночка, әниегез, абый-апаларыгыз гаиләләре белән юллаган бар теләкләрдә чынга ашсын. Туган көнегез матур, алдагы тормышыгыз бәхетле булсын. Ә чираттагы җыр сезнең өчен яңгырый. Сөйүем сиңа бүләк иттем. Син тугачлап алам, сине куллап алам. Бар кайгылар очты җилләргә. Беренче карашың һәм синең тавышың сихрләде гомергә. Син тугачлап алам, сине куллап алам. Бар кайгылар очты һәм синең тавышың сихрләде гомергә. Беренче сүзләрең, шымыртай күзләрең исләремдә бүген дә. Киләле каршыма, елмаеп һәм гөлеп, кулларыңны тотып. Син тугачлап алам, сине куллап алам. Бар кайгылар очты җилләргә. Беренче карашың һәм синең тавышың сихрләде гомергә. Син тугачлап алам, сине куллап алам. Бар кайгылар очты җилләргә. Беренче карашың һәм синең тавышың сихрләде гомергә. Изге теләкләрем бары сиңа гына. Бәхетле бул балам җирдә. Кулларыңны сузып, мең рәхмәтләр укып, киләле яныма. Син тугачлап алам, сине куллап алам. Бар кайгылар очты җилләргә. Беренче карашың һәм синең тавышың сихр
Sihirledi ömürge Sin tuğaçta balam Seni kulga balam Var kaygılar kıştı jilerge Birinci kararşın Hem senin tavışın Sihirledi ömürge Birinci kararşın Hem senin tavışın Sihirledi ömürge Hürmetli tamaşaçılar, şunun bilen biz qabat tapşırığı azağına жетиштик. Alga tabada xatlarınızı ketip qalabız. Kilesi uçraşulara kadar.